аңларға бары сөзлерінен генә аны һич тә мөмкин түгел аңларға җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне Килеп йөрмә дип әйтсә дә ул көтә сине һаман килер дип эндәшми ул сүзсез аңлар дип хисем әйтмичә дә белер дип җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне Хатын кыз күңеле мәллүр кебек ышанау алсу таңнарға Син тоя бел аны ярата бел бәхетле итәргә соңлама җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне җибәрде ул парчаланган була үзе көтә кал дип әйткәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып үпкәнне кагылмады үзе көтә шул чак кайнар кышып шашып